Siz millet yaşayışın yoktırtıp barışı tatarlar tapşırığın karıysız. Millettäşlerimiz turmuşunda bulgan vakıgalar, kurkem şaralar, kurinekli şahıslar, barısı da bizning ko'z o'g'inda. Studiyada men Elvira Husniddinova ishlayim. Bugün bizning programmada Orenburg ülkesi Tatar Qarg'alisi avlunda Büyük Vatan Soğuşı veteranlarini esga oldilar. 25 июньда соғышқа кеткен, зенитный артиллерияда болған сержант, жеңуіне қарсы алған Балтийский побережье Польшада. Татарстанның Яшелүзән районында татар тілінде білім беруші мәктәпләр, балалар бақшаларының эшчәнлеге белән таныштырырбыз. Безнең гимназиядә барлык фәннәр дә 1нче сыйныфтан алып 9нчы сыйныфка кадәр татарча укытыла. Һәм дәресләр дә татарча тәэмин ителә. Чиләбе өлкәсенең Шибәркүл шәһәрендә ислам дине. Наш дом родной. Бабайбыз без яши торган йортны мәчет итеп бирергә булды, чөнки гыйбадәтханә өчен аерым бинаны берничек тә төзи алмадык, киртәләр күп. Пермь крайы Барда районы Кайнауыл авылында масштаблы төзекләндерүдән соң клуб ачылды. Алга таба да бәйрәмнәр булып торсын, шулай без хәзер яңа мәдәният йортына аяк бастык. Хәзер безнең открытие кебегрәк килеп чыгадыр инде бу. Әнә шундый кызыклы видео язмалар әзерләдек бүген сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Тапшыруыбыз башында Оренбург өлкәсенә юл тотарбыз. Оренбург өлкәсенең Татар Каргалысы авылыннан Бөек Ватан сугышына 750 кеше китә. Аларның 289-ы кире әйләнеп кайтмый. Бүген авылда яшәүче 5000гә якын халык арасында бер генә сугыш ветераны да юк. Ләкин алар авылдашлар хәтерендә. Замандашлар ветераннарның батырлыклары турында хатирәләрен барлый, музейда мәгълүматлар туплый. Тулырак бу хакта Оренбургтан үз хәбәрчебез Фирүзә Әбсәләмова. Үзенең татар булуын авыл халкы һәр вакыт раслый белгән. 20 ел тарихы булган мәктәп музее моңа дәлил. Оренбург өлкәсенең татар милли мәдәни мөхтәрияте каршында оешкан төбәкне өйрәнүчеләр музейлар арасында онлайн бәйге уздырды. Җиңүчеләр рәтендә Татар Каргалысының мәктәп музее да бар. Конкурсына инде 1 ел гына түгел, башка елларында үткәребез дип уйларбыз. Ул музейларны халык өчен күрсәтергә үзебезнең теләк зур. Музей булдыруда күп көч куючы Мөнирә Әдгарова 20 ел дәвамында сугыш ветераннары турында материал туплый. Аларның без истәлекле фотосурәтләрен саклыйбыз, хәтер китабыбыз бар. Рауль Хаялин Татар Каргалысы ветераннары турында 40-ка якын мәкалә авторы. Шуларның яртысын ул ветераннар исән чакта ук аларның хатирәләрен яза. Язмаларын ул җиңүне якынайтучыларның берсе, әтисе Рахматулла Хаялиннан башлый. 25 июньда соғышқа кеткен, 2-нче көнгә соғыш башлануга зенитный артиллерияда булган сержант соғыш бетүне җиңүне каршы алган Балтийский побережье Польшада. Мулюков Хамид абый Сиддик улы. Ул сугышта катнашкан, танкист булган һәм авылга кайтканда аның бик күп наградалары булган. Орден Красной звезды, медальләр за отвагу һәм башкалар. Кайткачтын авылда, колхозда тракторист булып эшләгән, аннан соң кузнец эшләрен алып барган. Хамид Сиддик улы Мулюков Курск сугышы өчен орденнарга лаек була. Курск сугышы дөнья тарихында иң бийек сугышларның берсе иде. Ул 50 көн һәм төн бара. 2 миллион солдат, күп санлы танклар катнаша. Мулюков Хамид абый Сиддик улы. Ул танкист Прохоровкада сугышкан М-23 Черчилль дигән ленд-лиз буенча килгән танкта. Төтеннең ике төрлесе борынга керәди, тимер белән солярка янган и адам баласының гәүдәсенең исе. Прохоровкада сугышчы копма каршы дошман танкысы белән очраша. Бортовойын подставить итеп, үзенең танкысының бәрелмәскә лоп-лоп тигр уң як гусеницасы белән Маның бортовойына менеп киткән, английский танк Черчилль дигән, ул бийек кенә танк. Тигр менә биргән, Хамид абый соңга барганда артын куеп, тигр менеп әйләнеп килеп төшкән. Аның өчен орден Отечественной войны первой степени бергәннәр.
За отвагу медали Бийик Ватан сугышында күрсәткән батырлыклары өчен солдатларга бирелгән иң югары бүләк. 1941-45 елларда ул медаль белән 4 миллионнан артык сугышчы бүләкләнә. Советлар Союзында оның тулы кавалеры, ягъни бер юлы 4 медаль иясе, ни барлыгы 50-га якын кеше була. Ветераннарның берсе Хәҗип Әхмәт Шәрип улы Усманов. Усмановлар гаиләсенә дә бабаларының батырлыгы турында белергә Память народа сайты ярдәм итә. Birinci hizmet etken urunu 11. Kavalerийский дивизия Оренбургда bizden формироваться etken, ул оказывается birinci конной армия Буденныйның шул дивизиясы мында постоянно торган, бабай 30-32 елларны анда хезмәт иткән икән шул дивизияда, кавалерист булып. Бу дивизия белән ул Түбән Новгород, Мәскәү өчен булган каты сугышларда катнаша. Яралардан соң атта йөрү авыр. Янә госпитальдән соң ул сафта, минометчы. Оныклары бабаларына за отвагу медале 4 тапкыр бирелгәнен белсә дә, кайчан һәм ни өчен дигән сорау аларга тыңгылык бирми. 45 елны Германияның территориясында безнең тылда диверсионный группаны тотып, қолга алып, шулардан бик хәбәрләр алып, кыйммәтле, шуның өчен лайык булган 4-нче медаль за отвагуга. Сугышка китүче 750 кеше арасында 13 кызда була. Снайперлар, элемтәчеләр. Шуларның 12се туган авылына исән-сау кайта. Ул вакытта булган шундый специальный слухач дигән. Алар противовоздушная оборонада ниндидер бер простейший бер рупор кебек прибор булган иде, шуның белән тырнап утырганнар. И булган араларында шундыйлары Ирактан 10-15 чакрымнан очып килгән немец самолетының маркаларын белә башлаганнар сугыш бетерә. Бу Юнкерс, бу Мессер. Махмутова Мариям, Абу Бакир кызы, ул кызганычка каршы вафат булган, үлеп калган сугышта. Әлбәттә, 750 ветеран турында бер кеше генә язып бетерә алмый. Бу эшкә һәрбер ветеранның гаиләсе кушыла ала. Ветераннар белән махсус хәрби операциядә катнашучылар арасында параллель үткәрелә. Димәк, музейда замандашларыбыз турында да мәгълүмат тупланачак. Оренбур өлкәсеннән Фируза Абсалямова, Ринат Абсалямов, Татарлар. Киләсе сюжетыбыз Ак Калфак Бөтендөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасының күчмә утырыш форумы барышында төшерелде. Программасы бик бай иде аның. Татарстанның Яшелүзән районында узды ул. Әлеге җирлекнең татар телендә белем бирүче мәктәпләре, балалар бакчаларының эш үзенчәлекләре, үрнәкләре белән таныштырдылар. Узган тапшыруда бу хакта бераз сөйләп үткән идек. Бүген Яшелүзән районындагы татар мәгарифенә тирәнрәк тукталабыз. Ничек итеп татар телен популярлаштырырга, яшь буында үз милләте белән горурлык хисләрен тәрбияләүне отышлы оештыру усуллары нидән гыйбарәт? Бу һәм башка сорауларга җавап киләсе сюжетта. Без хәзер Яшелүзән районы Осиново авылындагы татар гимназиясендә. Әлеге белем йорты Россиянең атказанган авыл хуҗалыгы хезмәткәре Сәяз Кыям улы Гыймаддинов исемен йөртә. Бинага 1976 елда нигез салынган. Башта ул рус телендә белем бирүче мәктәп буларак эшли. 1994 елдан безнең гимназиябыз татар гимназиясе булып исәпләнә. Һәм барлык фәннәр дә 1-нче сыйныфтан алып 9-нчы сыйныфка кадәр татарча укытыла. Һәм дәресләр дә татарча тәэмин ителә. Бүгенге көндә менә безнең гимназиядә 462 бала белем ала. Укытучыларыбыз ике телдә дә иркен аралашалар, барысы да татарлар, һәм килгән укучыларыбыз да барысы да татарлар. Ә бит моннан 30 ел элек әлеге мәктәп татар телендә белем бирүче уку йорты булып аерылып чыккач, балаларны бөртүкләп җыярга туры килде ди 51 ел татар теле һәм әдәбияты укыткан Рәмзия Муллахмәтова. Иләргә йөрдек, балалар җыярга дип, әтиәниләр белән әңгәмәләр үткәрдек. Шуннан соң яңадан хәтта укытучылар җыйналып, клубта укытучылар үзебез концертлар куйдык. Балаларны җыяр өчен. Бүген биредә укучылар Яшелүзән районы һәм хәтта Казаннан да килеп укыйлар. Аларга беренче һәм югары категорияле 43 укытучы белем бирә. Бөтен фәннәр татарча укытыла. Шул ук вакытта атнага 5-6 сәгать татар теле һәм әдәбияты керә. Туган телебезне иркенләп өйрәнәләр биредә. Безнең Яшелүзән районында барысы 40% татар халкы яши. Ә инде безнең 42 мәктәптә
Татар гаиләләреннән балалар саны 32% тәшкил итә. Районыбызда 16 татар мәктәбе эшләп килә. Рус мәктәпләрендә безнең тәрбия, татар тәрбия сыйныфлары ачылган. Гомумән районыбызда татар чаралары күп оештырыла, ди Роза Сәләхова. Яшелүзән бөек татар шәхесләре биргән төбәк. Каюм Насыйри исемен атау гына да ни тора. Менә бу сюжетыбызда Аккалфак Бөтендөнья татар хатын-кызлары оешмасының күчмә утырыш форумы барышында төшерелгән иде. Кунакларга да үзләренең уңышлары турында сөйләделәр. Биредә балаларны һәр яктан камил итеп тәрбияләү өчен барлык шартлар тудырылган. Сәләт Асинова клубы үз эшчәнлеген безнең гимназиябызда инде 2018 елдан бирле алып бара. Бүгенгесе көндә безнең 30дан артык активистларыбыз, әгъзаларыбыз бар. 2021 елда лауреат исеменә лаек булдык Сәмрух конкурсында һәм дә инде 2022 елда без инде ел клубы исемен алдык. Сәләтле Остапулы Сәләт Асинова клубы. Сәләт клубларында җәйге ял аланнарында гимназиядән ел сайын 30-га якын бала шөгыльләнә. Балалар спортта да алдынгы татарча көрәшне яраталар икән. Үземә 14 яшь, 12 яшьтән көрәшә башладым. Күп бүләкләр, акча, статус. Безнең мәктәптә агро класс эшли. Менә без 5нче класстан алып киткән идек, һәм 6-га күчтеләр. Кичкенәдән үстерәбез инде. Быел мәктәптә капиталь төзекләндерү эшләре узган. Бу әлбәттә үзе белән тагын да зур мөмкинлекләр алып килде, ди шушы гимназия мөгаллиме, районда шактый танылган оста шахматчы Илнур Вафин. Биредә хәзер яшь шахматчылар тәрбиялиләр. Аның өчен яңа җиһазлар алынган, түгәрәк оештырылган. Шахмат ул математик мышление дип атыйбыз инде. Ул барыбер баланы фикергә өйрәтә. 5-16 бала безнең шахматка шашка килә. Атнага 2-3 тапкыр без шу шахматны шашка белән шөгыльләнәбез инде. Ә менә бу укучылар квадрокоптерларның барлык нечкәлекләрен белә. Укучылар өчен эшләнгән, өйрәнергә камералары бар. Бүтән шуны без инде без 5нче класстан булган вакыттан килгән шул өйрәнәбез йөрергә. Программист. Менә укытучыларыбыз инде сезнең татар телендә белем алу авыр түгелме? Юк, үзебезнең телебез бит, ничек авыр була ала? Бик ошый. Укытучылар да безне яраталар да, без дә укытучыларыбызны яратабыз. Киләчәктә нинди һөнәр кешесе булырга исәп? Беренче экономика белән яшәй, роботларны эшләп беренче экономика барасым килә. Балага телгә, мәдәнияткә һәм гомумән туган халкына мәхәббәт кече яшьтән үк тәрбияләнергә тиеш. Бүген Яшелүзән районында 12 милли татар балалар бакчасы эшли, ә калганнарында татарча тәрбия төркемнәре бар. Без хәзер Яшелүзән шәһәрендә урнашкан 31 санлы балалар бакчасында. Ул 1994 елда ачылган. Балалар татар, рус төркемнәренә бүленгән. Быел безнең 5 татар төркеме һәм 8 рус төркеме эшли, барлыгы 13 төркем. Әлбәттә, әтигәниләргә ошый, татар гаиләләре бик теләп йөртәләр балаларын. Әлеге безнең бакчага инде бәйрәмнәрдә татарча үткәч, алар бик сокланып, балаларның өйдә дә татарча сөйләшергә өндиләр, сөйләшеп дәвам итәләр инде, ныгыталар. Татар халкының милли бәйрәмнәрен, гореф-гадәт, йолаларын үткәрәләр, музейлары бар. Анда балалар татар телендә экскурсияләр оештыра. Мир башу. У идеге инҗе урын булып саналган. Соклангыч бит, әхлаклы, әдәпле балалар киләчәк өчен ныклы нигез. Яшелүзән шәһәрендәге мәдрәсә каршында эшләүче мөселман балалар бакчасы эшчәнлеге белән дә таныштык. 48 бала тәрбияләнә анда. Телебезне, мәдәниятебезне саклап калу. Икенчедән ахлак тәрбиясен инде балаларга әдәп, ахлак, дини йолаларда нинди безнең бәйрәмнәр бар, шуларны бер әзгә таныштыру да, һәм инде матур дугалар өйрәтүдә. Гомуми, әлбәттә, бу балалар бакчасы оештыру инде безнең генә максат түгел, ата-аналарның да сорауларына карата нигезләнәбез. Бала чакта алган тәрбияне соңыннан бөтен дөнья халкы да үзгәртә алмас дигән гыйлем иясе Ризаетдин Фәхретдин. Тәрбияле, милли, үзаңлы буын үстерик. Гөлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Яшелүзән районы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Чиләбе өлкәсенең Шибәркүл шәһәрендә ислам дине. Наш дом родной. Бабайбыз без яши торган йортны мәчет итеп бирергә булды, чөнки гыйбадәтханә өчен аерым бинаны берничек тә төзи алмады, киртәләр күп. Пермь крае Барда районы Кайнауыл авылында масштаблы төзекләндерүдән соң клуб ачылды. Алга таба да бәйрәмнәр
Булып торсын шулай, без хәзер яңа мәдәният йортына аяк бастык. Хәзер безнең открытие кебегрәк килеп чыгадыр инде бу. Чиләбе өлкәсенең Шибәркүл шәһәрендә мөселманнар халыкның гомуми санының 6%-ын тәшкил итә. Күп булмасалар да аларның бергәләп гыйбадәт кылу, Коръән уку, үгет-нәсихәт тыңлау мөмкинлеге бар. 2005 елда биредә шәһәр тарихында беренче тапкыр мәчеткә нигез салына. Аны төзүдә мөселманнардан тыш башка дин вәкилләре дә катнашкан. Әл-Әмин Җәмигъ мәчетенә бер үк вакытта берничә 100 кеше намазга килә ала. Җомгадан тыш дини бәйрәмнәргә, мәүлидләргә җыелалар. Шул ук вакытта ул төрле милләт мөселманнарының рухи аралашу һәм бердәмлек үзәгенә әверелгән. Шибәркүл мөселманнары хәбәрчебезгә күптән көтелгән мәчетенең шатлыклары һәм аны төзү тарихы белән уртаклашты. Аллаһу акбар. Беренче тапкыр озан тавышы Шибәркүлдә 15 ел элек яңгырый. Мәчет бинасы булмаса да, мөселманнар уртак намазлар укый башлыйлар. Без мондый көннәрне бик озак көттек диләр Шибәркүллеләр. Мәхәллә кешеләре сүзләренчә, шәһәрдә мәчет төзергә берничә тапкыр омтылганнар. Башта Бөек Ватан сугышыннан кайткан ир-атлар намазга басып, дини гореф-гадәтләрне сакларга тырышканнар. Был маленький. Бала чагымнан шуны хәтерлим, безгә һәр кайдан, хәтта Башкортстаннан мөселманнар килә иде. Аларның гыйбадәт кылуларын, төрле йолаларны үтәүләрен күзәтә идем. Обыскалар постоянно үткәрәләр иде. Әткәне алып китәләр иде каталашкага. Озак чыгаралар. Бик кыен вакытлар булды. Аннары сугыш чоры балалары ислам динен мөмкин кадәр сакларга һәм балаларны тапшырырга тырышканнар. Каждую пятницу, значит, к нам приезжали муллы. Һәр җомга сайын безгә муллалар килеп, безнең өйдә гыйбадәт кылалар иде. Ул вакытта мин кичкенә. Совет власты тарафыннан эзәрлекләнделәр, әмма әтиәниләр түзделәр, динне ташламадылар. Родители наши выдержали, религию не бросили. 1990 елның октябрендә 70 елдан артык дәвам иткән дингә каршы көрәшнең тәмамлануын билгеләгән дин иреге турындагы канун барлыкка килү белән төрле урыннарда мәчетләр төзелә башлый. Шибәркүл мөселманнары да шәһәрдә мәхәллә булдыру мәсьәләсен күтәрәләр. Әмма төрле каршылыклар белән очрашалар. Наш дом родной. Бабайбыз без яши торган йортны мәчет итеп бирергә булды, чөнки гыйбадәтханә өчен аерым бинаны берничек тә төзи алмадык, киртәләр күп. Бәхеткә каршы Шибәркүлгә Вугар килде. Шуннан эш башланып та китте. Вугар Әкбәров элеккеге хәрби. Төньяк башкалада хәрби уку йортын тәмамлагач, Чехословакиягә хезмәткә җибәрелә. Союз таркалгач, аларның частьләре Шибәркүл гарнизонына чыгарыла. Һәм ул монда кала. 2003 елда Шибәркүл мөселманнары аңа шәһәрнең дине оешмасын җитәкләүенә ышанып тапшыралар. 2005 елда шәһәр хакимияте рөхсәте белән җир алгач, төзелеш өчен гыйбадәтханәгә нигез салына. Анда төрле милләт мөселманнары катнаша. Вулгар хәзрәт белән бер частьтә хезмәт иттек. Улна организаторские способности армиядә дә, имында да. Эшмәкәрләр дә, пенсия акчаларын биреп изге эшкә үз өлешләрен кертергә тырышкан өлкән яшьтәге кешеләр дә мәчет төзелешеннән читтә калмый, ләкин каршылык туктамый. Мәхәллә кешеләре ул көннәрне искә төшерәләр. Вугарны моннан берничә тапкыр ашыгыч ярдәм машинасында алып киттеләр. Кайвакыт ашыгыч ярдәм килә дә, мәчеттә үк аңа дару томызалар иде. Ул яңадан эшли башлый. Мәчет bir Вугарның хезмәте түгелгәре. Bunda yaşayan barcha kişilerin tilagi, barcha kişilerin hizmeti. Amin balaki baktığında benim tilagim buraya da meşit çalarga. Allah Teala'sı benim naciberdi. Min bar bu kişilerin, bu kurgu kişilerin bar bunda cıyıp, Allah'la birge elhamdülillah meşitini salmaya başladık. Биредә төзелеш эшләре алып барылуга карамастан, намазлар туктамый. Хәзер исә дин тотучылар якты, җылы һәм уңайлы бинада гыйбадәт кылалар. Монда шулай ук мәдрәсә дә эшли. Якшәмбе көннәрендә өлкән һәм кече төркемнәр дини белем алалар. Бу мәчеткә 11 яшемнән йөрим. Аллаһка балачактан ук ышанам, ләкин ничек гыйбадәт кылырга белмидем. Вугар хәзрәт мине мәчеткә чакырды. Биредә укыдым, курслар үттем һәм диплом алдым. Хәзер иман урынбасары вазифасын үтим. Гаетләрдә меңнәрчә кеше җыела. Алар өчен биредә шартлар тудырырга тырышалар. Иштән килә алмаучылар өчен онлайн дуга оештырылган. Шартлар төрле. Хәйрия ашлар үткәрү өчен мәчет ишек алдында ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен аерым ашхана төзегәннәр. Балалар өчен уен мәйданчыгы,
кунак йорты бар. Сәяхәтчеләр, төньяктан вакытадан кайтучы эшчеләр озын юлда ял итәргә тукталалар. Ишек алдыннан тыш, мәчет тагын 1 гектарга якын җир биләгән. Бер өлешендә футбол мәйданчыгы төзергә планлаштыралар. Территорияның яртысында җиләк-җимеш агачлары утыртылган. Ияләшкән агачларга хәзер кагылырга ярамый. Ияләшмәгәннәрен без кыш көне яңадан утыртачакбыз. Анда әбиләр утырып ял итсен өчен эскәмияләр кечкенә беседкада төзергә булдык. Шибәркүлдә ислам динен сакларга омтылган үткән буыннарның хыялы тормышка ашты. Хәзер Әл-Әмин мәчете шәһәр мөселманнарына гына түгел, якындагы авылларга да рухи һәм әхлаки яктылык бирә. Шәһәрнең барлык халкына да хезмәт итә. Гөлдәр Хафизова, Денис Маленцев, Татарлар, Чиләбе өлкәсе, Шибәркүл шәһәре. Пермь крайы Барда муниципаль бүлгесенең Кайнавыл авылында масштаблы төзекләндерүдән соң клуб ачылды. Бинасы шул ук, тик мәдәният учагы тулысынча үзгәреш кичергән. Фойесі яктыра һәм зурая, концерт залы бизәлә, ә китапханәдә уңайлы шартлар тудырыла. Тулырак Уралдагы хезмәттәшләребез сюжетында. Һәр авылның үзәгендә мәдәният учагы бар. Ул да булса клуб бинасы. Пермь крайы Барда муниципаль бүлегенең Кайнавыл саласында да мәдәни тормыш кайнап тора. Клубта бәйрәмнәр үткәрелә, авылдагылар үзенә шөгыль табып сәләтләрен күрсәтә. Ә бүген мәдәният йортында Идеал Хисматуллинның 70 яшьлек юбилеен уздырырга булганнар. Бүген без биргән менә шушы матур мәдәният йортына олы хөрмәткә лаек булган укытучы, музыкант, гармончы, биюче, гомумән кыскача әйткәндә, бик якын кешебез Идеал Хисматуллинны котларга дип җыелдык. Идеал Хисматуллин Кайнавыл клубында инде берничә дистә ел хезмәт куя. Бу вакыт эчендә мәдәният йортының эшчәнлегендә үсеш һәм сүлпәнәю чорлары да булган. Бүген исә Идеал әфәнденең шәхси бәйрәме авыл тарихындагы шатлыклы вакыйга белән туры килгән. Без хәзер яңа мәдәният йортына аяк бастык дип әйтмәк кирәк, әле безнең зур мероприятияләр монда булмады. Хәзер безнең открытие кебегрәк килеп чыгадыр инде бу. Узган гасырның 90нчы елларыннан Кайнавыл мәдәният үзәге бинасына игътибар җитмәгән. Ул искереп, яраксыз хәлгә керә башлаган. Әмма 2015 елда бу хәл үзгәрә. Клубта шөгыльләнүче төркем дәүләт һәм өлкә проектларында катнаша башлый. Башта Бөек Ватан сугышы каһарманнарына багышланган обелискны төзекләндерәләр. Аннан клуб яны җирдә тәртипкә килә. Мәйданчыкка яңа бетон, тротуар плитәсен җәяләр, яңа эскәмияләр урнаштыралар һәм утны яңарталар. 2019 елда чират клуб диварлары һәм тәрәзәләренә дә килеп җитә. Бер ел мәдәни учакның бүлмәләрен ремонтлыйлар. Биредә Барда түбәтәе музее барлыкка килә. Ул юкка түгел, Барда түбәтәйләре устасы Әнүзә Сакаева нәкъ Кайнавылда яшәгән. Бу түбәтәйләргә Барда бизәкләре, лалә, яфрак һәм каз тәпиләре төшерелгән. Безгә 50-шәр, хәтта 100-әр кешедән торган туристлар төркеме килә. Биредә Барда түбәтәйләрен тегү буенча осталык дәресләрен үткәрәбез. Аларны бизибез. 2024 елда Кайнавыл клубының тамашачылар залында ремонтлыйлар. Яңа кәнәфиләр, тавыш аппаратурасы, сәхнә пәрдәсе сатып алына. Китапханә яңартыла, социаль кинозал ачыла. Хәзер бөтен заманча ясадык инде. Үзебез бик матур булды. Берничә ел Кайнавыл үзешчәннәренә репетицияләрен өйләрендә я авыл мәктәбе бинасында үткәрергә туры килә. Бүген һәр төркемнең үз кабинеты һәм грим бүлмәсе дә бар. Димәк, алда аларны иҗади уңышлар һәм казанышлар көтә. Илдар Сафиуллин, Әлфия Габдушева, Татарлар, Пермь крае. Тапшыруыбыз ахырында шагыйрь Наил Касымовның шигыреннән өзек китерәбез. Нинди гүзәл, матур минем халкым. Кызлар кояш, егетләре ялкын. Дәүләт тоткан хәтер бар канында. Исеме зур, эзле җир шарында. Тапшыруыбыз тәмам, исән-имин булыгыз, уңышлар сезгә.